класслары 8-ге аппаратынан иттербезди директор. Камышлыда 99 хуҗалык 100 кеше яши, 67-се бала, көзен 16-сы мондагы башлангыч мәктәпкә укырга килергә тиеш була. 4-се 1-нче сыйныфка. Тик бер атна элек аларга мәктәпнең ябылачагын әйтәләр. Балаларны анда кертү куркыныч ди директор. 1970 елда төзелгән мәктәптә бер тапкыр да капиталь ремонт булмаган ди биредә яшәүчеләр. Аның авария хәлендә икәнлеген үз күзләрем белән дә күрергә мөмкин. Диварларда буяулар купкан, түшәмнең дә кайбер өлешләре җимерелә башлаган, суны мәктәпкә урамнан ташыйлар. Быел кыш Арча районында шундый бер мәктәпнең түбәсе ишелгән иде. Камышлыныкы әлегә рәсми рәвештә авария хәлендә дип танылмаса да, берничә күзәтчелек оешмасы хилафлыклар таба. Санэпидстанция нормаларына, пожарный нормаларга һәм дә инде антитеррор җавапларына туры килеп бетми. Аларны бетереп ремонт ясаудан мәгънә юк диләр районда. Интервью алган вакытта җилдән түбә калае кайрылса да, авыл халкы мәктәп ябылуына каршы. Әгәр дә мәктәп бетсә, безнең авылның киләчәге юк. Мин 4 бала анасы. Авылда яшьләр китсә, кем кала авылда? Район хакимиятендә балаларны күрше Березняк мәктәбенә йөртеп укытырга тәкъдим итәләр. Авылда халык белән очрашу узган инде. Ул урта мәктәптә алынган белем, анда инде урта мәктәп безнең бүгенге көндә бик яхшы җиһазландырылган. Әлбәттә, аларның белемнең сыйфаты анда яхшырак булачак. Менә ул Березняк мәктәбе Камышлыдан 5-6 чакрымда, 2006 елда төзелгән, 108 балага исәпләнгән. Монда бүген 47 бала гына укый. Кабинетлар заманча җиһазландырылган. Һәр кабинетта интерактив такта, интернетка чыгып мәгълүмат алу мөмкинлеге, компьютерлар, 2 заманча спорт мәйданчыгы. Кайбер кешенең машиналары бар, кайбер кешенең шәхси машинасы да юк. Аларны бит каршы алырга, затырга. Аны итүк тырышып битүе, әзерләүе, әтиянеңдән итүк шәп битәсе бар. Без үзебездәге менә Березнякка юл кылып, аның ягылыкларын үзебез беләбез инде. Березняк авыл җирлегендә барлыгы 5 авыл, күбесендә бала саны җитмәү сәбәпле башлангыч мәктәп ябылган. Үзәккә килеп укыйлар, автобус йөреп тора. Кирәк икән без расписаниене үзгәртә алабыз. Санпин таләпләренә туры китереп кенә кирәк икән бер сәгать соңрак та башларбыз укуны, аннан бер нәрсә үзгәрми. Аның мин авырлыгын күрдем шәхсән, но әтияниләрне аңларга була, әтияне инде. Хәзер Камышлыда мәктәп яшенә җитмәгән 20 сабый бар. Аларын да күрше тирә авылларга йөртәләр икән, чөнки үзләрендә бакча юк. 1999 елда вакытлыча туктатылып тора дип детсадны сүттеләр. Менә хәзер безнең мәктәбебезне шулай вакытлыча туктатып торабыз дип ябарга маташалар. Халык авылны бакчасыз да, мәктәпсез дә калдырмас өчен күп функцияле үзәк төзергә тәкъдим итә. Авылыбызга кичкенә генә булса да күп функцияле үзәк төзеп бирүләрен. Кукмараның Урта Кымар авылында шундый объект бар инде. Бер бинада мәктәп тә, балалар бакчасы да урнашкан, Камышлыда да төзү планы бар. Тик башта хакимияттә демографияны һәм башка авыллардагы инфраструктураны исәпкә алырга җыйналар. 2018 елда Камышлыда 12 бала туса, 2020дә 9 гына. Ничә бала туган районда, җирлектә ничә бала туган, шул потребностька карап, ул мәсьәләдә көн саен уйлыйбыз, безнең үз теләгебез белән ниндидер үзебезгә уңайлы булсын дип, ул мәктәпләрне ябу безнең теләк югандый. Моңа охшаш хәл Арча районы Уртапшалым авылында да килеп чыккан иде. Анда балалар кимү сәбәпле 9 еллык мәктәп башлангычка калды. Бу хактагы сюжетны без апрель башында күрсәткән идек. Кичкенә авылларда мәктәпне саклап калу мәсьәләсе бүген нәрсәдән тора? Сорауны без министрга юлладык. Biz инде менә бер генә бала булса да башлангыч мәктәпләрне ябу ягында түгел, гомумән бу ачу, ябу, кушу, автобус җибәрү мәсьәләләрен аның барсында хәл итә бит җирле хакимият. Монда бер инде рецепт та юк, аңлыйсыңмы? Монда әйтеп менә бу мәктәпне ябыйк та яхшы була дигән рецепт та юк. Бу мәктәпне саклыйк та шулай яшик ахыр дигән рецепт та юк. Монда әтиянең фикере кирәк, баланың карашы кирәк, укытучының сыйфаты кирәк. Аннан соң инде контингентның булуы кирәк. Менә безнең федераль программада катнаша торган программаларыбыз бар. Анда инде безнең әзерләнгән проектыбыз бар. Бүгенге көндә 15-кә 15 проект анда. 15 урыннан балалар бакчасына, 15 урыннан башлангыч мәктәпкә. Менә инде әгәр дә шушы проектны үтә алабыз икән, әлбәттә ул гамәлгә керәчәк. Әгәр дә инде үткәреп булмый торган ни кала икән инде, бүтән төрле варианттан, әлбәттә ул җирлектә без бер инде социаль объектсыз кала алмый, планлаштырабыз 15 урынлыга балалар бакчасын салуны. Димәк, Камышлыда бакча булачак, һәм башлангыч мәктәп төзәячәкләрме, юкмы, әлегә билгесез. Кукмара районыннан Айгөл Бәдретдинова, Алия Хайретдинова, Марат Зайдуллин, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы.